MTV. Hayırlı emin kişiler. Күз ayының соңғы сәламнәрен сезгә мин Лилия Гимаддинова юллыйм. Юллыйм һәм татар эстрадасын яңалыклары белән таныштыра башлыйм. Кызыкта инде артистларның гастроль тормышы. Күптән түгел иң актив гастролерларның берсенә Рифат Зариповка Арча тамашачысы бик кызыклы һәм шаккаттыргыч бүләк ясаган. Әтәш. Әйе, дуслар, дөрес ишеттегез. Әтәш. Арчада яшаучы Радик исемле әфәнде әлеге бүләкне сәхнәгә коробка белән чыгарып куя. Рифатның аптыравына чиге юк. Мондый бүләкне беренче тапкыр бирәләр ди ул. Хәзер әтәш кайгы хәсрәт белми җырчының балконында яши. Будильникка уянмаганны әтәш тавышына уянам дип сөйләде җырчы. Һәм менә инде хатынга эш булды дип өстәп куйды. Yüzlerinde koyaş miken elle oy nurlarımı uğrundan kopkan yürek onu sil urladın mı seni gördüm şunda bildim yaratunun şıpşının şırık şırık gülüp durgan sen kışıtkan şıpşığın seni gördüm şunda bildim yaratunun şıpşının şırık şırık gülüp durgan sen kışıtkan şıpşığın Эльмира Нагыймова дус туганнары шалтыратканда телефон трубкасын алмый башлаган. Күпләр моны йолдызлык шире дип уйлыйлар. Юк шул. Җырчының фанатлары шалтыратып йөдәтә икән. Хәтта төнлә шалтыратып ресторан, кафеларга чакыралар, мәхәббәт аңлаталар дип сөйләде җырчы. Шундый хәлләрдән соң Эльмира башта телефонын сүндереп йөрсә, хәзер бөтенләй телефон номерын алмаштырырга мәҗбүр булган. Җырчының дус туганнарына мөрәҗәгать итә. Эльмира да йолдызлык шире түгел, аңа үпкәли күрмәгез. Хәтеремдә иркә сабый чагым көчлеңнәреңне кочуым синнән яклау эзләп килгәннәрем бар дөньяга чыкса ачуым бала Şağım yıllar ağımında Jiller kebek sizilmi uzdı Senin yanda min xamanda sabay Etkeyim senin belki kızım Социаль челтәрләрдә җырчы чәчкә бәби көтә дигән имеш-мимешләр таралды. Без дә әлеге коткага бирелеп чәчкәнең үзенә шалтыраттык. Әллә виснага иптәш алып кайтасызмы дип сорадык. Чәчкә ачыклык кертеп мәгълүматның ялган булуын әйтеп үтте. Шундый сүзләрдән соң диетага утырырга булдым диде чәчкә. Дуслар, социаль челтәрләрдәге имеш-мимешләргә ышанмагыз. Шоу-биз тапшыруын карап барыгыз. Бездә бары тик дөрес мәгълүмат. Ишекini син яптың, башканы син таптың, мин көтәрмен диеп уйладым. Ялгызлык бик яман, тик мин ялгыз калмам, тормышымнан мин әле туймадым. Карганып язмышка, булып сагышка, мәңге яшәрмен дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, табармын бер терәк, хисләремә бүтән ябышма. Узып баручы 2017 ел татар эстрадасына, татар сәнгатенә зур югалтулар алып килде. Бер-бер артлы, арабыздан чын талант ияләре, зур шәхесләр, Татарстанның халык артистлары Әлфия Абзалова белән Хания Фәрхи китеп бардылар.
Бу югалтулар әле дә йөрәкләрне әрнетә, күңелләрне сыкрата. Халыкара татар җыры эстрада фестивален аның рекордсменкасы Хания Фәрхисез гомумән күзаллау мөмкин түгел. Ул быел да сәхнәгә чыгып безгә үз җылысын, нурын, моңын бүләк итәр кебек тоела. Татар халкыбыз өчен зур бәйрәм, чөнки җырыбыз безнең бөтен нык авырлыкларны җиңә торган, ул хисләрне, йөрәкләрне әйләндереп, җылата да ала һәм шашындырып, битә дә ала торган җырыбыз татар җыры. Фестивальнең оештыручылары белдерүенчә, быел татар җыры сәхнәсендә Хания Фәрхине искә алачаклар. Сәхнәдән примадоннабызның төрле юлдагы чыгышларын, видеоязмаларын күрсәтәчәкләр. Хәтерләсәгез, Хания Фәрхигә багышланган тапшыруда Татарстанның халык шагыйре Рәзил Вәлиев җырчы белән соңгы күрешүе хакында сөйләде. Ханияның иҗатын бик яратсам да, ни кызганыч, мин аның белән ортак җырлар яза алмадым. Бу хакта ул үзе дә минем искә төшерде. Соңгы очрашуларыбызның берсендә ул филармониядә булды. Ул минем килде дә, Разил, инде күпме мин җырлар җырлыйм, син күпме җырлар яздың, синең җырларыңны әллә кемнәр җырлый, Илһам ага Шакиров та җырлый, Әлфи Абзалов да, башкалар да. Менә миңа бер җырда язганың юк. Әйдә без синең белән бер җыр языйк әле дип әйтте ул. Мин әйтәм, Хания, ниндирәк җыр телисең? Ул әйтә, уйланып торды башта. Мин дигән кайтам инде, киләм инде дип җырлыйм ди. Әйдә миңа бер китәм инде дигән җыр яза әле ди. Юк, килгән кеше китә бит инде ул ди. Кайчан да булса җырлармын ди, яза әле шундый җыр ди. Ул китәм инде дип атала. Хания сораганча, мин китәм мәңгелек иленә, хушыгыз урманнар кырларым, мин китәм язмышым артыннан, калдырып иң газиз моңнарым. Мин китәм мәңгелек иленә, бәхетле булсыннар җырларым. Фестивальнең оештыручылары сорауы буенча Рәзил Вәлиев әлеге шигырьне быел татар җыры сәхнәсеннән тулы вариантын тәкъдим итәчәк. Татар җыры Хания Фәрхи күңелендә булган кебек, Хания апа үзе дә мәңге татар җырында булачак. Әлеге вакыйгага санаулы көннәр генә калып бара. Җыр сәнгатен сөюче тамашачыларга бүгеннән дә соңга калмый билетлар алырга тәкъдим итәм. Билетларны гадәттәгечә Голубятникова 20А адресы буенча һәм кассир.ру сайтларында алып була. Үзебезчә татарча җыр бәйрәмендә кабатланмас татар җырына рәхим итегез. Киләчәк буыннарга мин шуны әйтеп калдырасым килә. Җырлагыз, татарча җырлагыз, моңлы җырлагыз, дәртле җырлагыз. Алсу Азат Фазлыевлар гаиләсендә гауга чыккан дип социаль челтәрләрдә хәбәр биргән идек. Гауганың сәбәбе Алсуга килеп төшкән бәхет. Алсуга ерак туганнарыннан васыять калган икән. Әлеге бәхет гаиләгә ничек килеп төшкәнен киләсе клиптан белерсез. Дуслар, бездә премьера. TMTV Production командасы белән берлектә җәй айларында Алсу һәм Азат Фазлыевлар «Очам синең яныңа» җырына клип төшергәннәр иде. Әйдәгез әле клипны бергәләп карыйк һәм чын байлыкның асылын ачыклыйк. Ул әле дә табылмаган. Кайбер галимнәр фикеренчә, хәзинә әле дә Әҗем мәчете астында ята. Димәк, бабай мине алдамаган. Әҗем мәчете? Хәзинә? Күзләрен карасын бигрәк сагындырды, ышкыннары йөрәктә утта яна. Җилләрнең җитте җигеп җилкәннәремә, очам синең яныңа, яныңа. Җилдә, буранда мин, берәсә дә тотмый юлларында. Йөрәк, сөйрәп
янарыңа Желде, боранда деймін Бір нәрседе тұтмай юларында Йөрәк, сөюге толған Ұшам сенің янарыңа Al әнем. Hazır кайтабыз әнем. Иллеге илле. Коя телисең. Шунда алып барам. Мен сені жанашым елмайып қаршыларымын Яғымлы қарашларым иркәләр Яраткан йөрәкләр шиксез кавышалар Мәхәббәткә юк бит ул киртәләр Желдә, боранда деймін Бір нәрседе тұтмай юларында Йөрәк, сөюге толған Ұшам сенің янарыңа Желдә, боранда деймін Бір нәрседе тұтмай юларында Йөрәк, сөюге толған Ұшам сенің янарыңа Her yaratkan parada ayrım bulgan şaklarda Bizning kebek sanayım etken minutlarını Сағыну мұңына төсіп нешік болса да Беріп кетіп алыңыз ярыларыны Желеде, боранда деймін Бір нәрседе тұтымы юларымда Yürek suyuga to'lg'an Ishon sening yonlarına Желеде, боранда деймін Бір нәрседе тұтымы юларымда Йөрәк, сөюге толған Ұшам сенің янарыңа Йөрәк, сөюге толған Ұшам сенің янарыңа Сенің янарыңа Егерме 26 ноябрь кадерле әниләребез көне. Бүген генә түгел, әниләрегезне көн дә куандырырга тырышыгыз, дуслар. Әлеге изге бәйрәм уңаеннан Дамир Зиннатуллин җырчылар һәм аларның әниләре белән сезнең өчен кызыклы репортаж әзерләгән. Артистлар балачакта нинди булган, кем булырга хыялланганнар? Хәзер әниләре барысын да сөйләп узарлар. Минем бары тик беренче сорау ул да булса, сез менә булай еш күрешеп, шәйләр эчеп аралашып утырасыз микән? Еш дип әйтергә була, алар сирәгрәк килә инде, аны мин күбрәк барам аларга, аныкларында күрергә, шуңа күрә очрашабыз алай. Димәк инде әни белән аралашу гомумән Лилия өчен тансык түгел. Вакыт табыла инде. Әлбәттә табабыз инде, әгәр дә очрашырга тапмасак, әлбәттә SMS-калар белән яки шалтыратышабыз. Менә әни әйткәнчә, ешрак ул безгә килә, аныкларын сагынып, бәлки минен дә сагынадыр инде. Шулай дип күрешәбез бергәләп. Без Лилияны беләбез, кичкенәдән шундый шук, бөтен җирдә өлгерә торган, нәрсәгә алынса да барысында эшләп чыга торган кыз икәнен белдек инде. Балачактан менә без белми торган сыйфатлар Лилиягә ниндиләр иде икән? Кичкенәдән ничек дип әйтим микән инде? Башта җырламыйм диде бит инде ул. Көчкә җырлаттык без аны 6 яшендә. Шуннан әзрәк йөрде инде бу. Шап китте бугай. Аннан инде цирковой артистлар белән эшләгәч ул цирк студиясенә йөреп алды инде. Аннан Колон киносы чыккачтан восточный биюләр бийде. Мәктәптә дә актив иде инде, КВНда, биюдә, спортивный ниләргә, ярышларга да ул бара иде.
Президент сайладылар мәктәпләрендә, бик зур көрәш булды инде, көрәштеләр. Анда да җиңеп чыкты. Менә, мәйтәм, синнән башка кеше юкмы соң ул мәктәптә дидем. Әле аннан соң гастрольгә алып китәбез. Әле укып чыкты медальгә. Җыелышларга да йөрдек инде. Берничә җыелышка баргач, укытучылары мактагач инде мин анда да горурланып отырдым әлбәттә. Менә әйтебез әле. Гөлдәния апаны без гомумән артист буларак беләбез. Менә ул нинди әни икән? Менә син әйт әле. Бик яхшы әни. Инде башка туганнарым белән чагыштырам инде, мәсәлән, кемнәр икәнен әйтмим инде. Аларның да балалары бар һәм менә тәрбия биргәндә әни әйтеп китте инде, ул бик тиге каты булмадылар әти белән, алар миңа карата. Мин теге нәрсә уйладым, ничек теләдем, шулай эшләдем. Миңа шул теге иркенлек бирделәр инде, сайлау мөмкинлекләре. Менә ул ягы минем уйлавымча бик мөһим. Хәзер мин күз алдына да китерә алмыйм, үземнең балаларымны ничек тәрбияләрем микән, чөнки хәзер заманасы да икенче. Шуны хәтлек ирек биреп, тәрбияләү әлбәттә куркыныч. Балаң, мәсәлән, ул начар юлдан китергә мөмкин. Син аны берничек тә белә алмыйсың, әйтә алмыйсың. Менә инде Аллага шөкер, йөзләренә кызыллык китермәдем бугай. Шуңа күрә менә минем уйлавымча бу бик мөһим әйбер, менә шушы иркенлек, сайлау мөмкинлеге бирү балага. Хәзер инде Лилия үзе дә әни, балалар үстерә. Сез инде карап торасыздыр, кырыйда булса да инде бергә булган чакта да балалары белән ничек аралаша, ничек тәрбияли. Янына килеп, Лилия менә булайрак ит, киңәшләр бирәсезме? Менә булай итмәскә кирәк. Күп инде бик нык жарата. Мен әйтәм, телне өйрәтергә кушам менә. Телне урысча, татарча инде булай сөйләшәләр балалар. Артык иркәләргә түгел инде, әйтәм, әзрәк эләктергә дә кирәк. Малайлар бит әле ул, кыз ярар. Шуңа күрә кемнәндер бары куркып торырга тиеш дип уйлыйм баланы. Ана күңеле балада, бала күңеле далада диләр бит инде. Мин менә булай гына әйтмәдем, кайчан булса да менә Лилия өчен бик каты борчылганыгыз бармы? Менә нинди булса бер нинди булса бер эш буенча йөргән чакта. Ой, берсе бигрәк нык истә калды, бик борчылдым. Әнә шул Америкага җибәрдем дидем бит. 2009 елда студент вакытта, 4-нче курста. Барып җиткәч тә әйтәм, звон итеп. Анда бит теге 12 сәгать вакыт буенча аерылып тора инде. Иртән шалтырады, телефонны тавыш ишетелмәде. И шуның белән бетте инде. 2 көн шалтырау булмады. Мин менә йөрәгем шартлый дип тора, менә шундый состояниедә идем. Институтка барып нәрсәдер эшләргә кушкан и бардым инде. Бардым, кызлар, дус кызлар инде. Мәйтәм, җавап юк, хәбәр юк, дим үзем җылый башладым. Аэропорттан шалтыратып карадым, Нью-Йоркка килгәч. Менә үзелә иде, теге таксофоннар тора иде анда, шул аэропорт эчендә инде. Әле бит анда сим-карталар алу, андый, вакытта булмады аларны аларга, чөнки мин бер штатка барырга тиеш идем эшләргә, анда шалтыраттым, алар миңа әйттеләр, гафу итегез, эш юк дип инде, бу теге договорлары дөрес булмаганмы, нәрсәдер килеп чыккан инде. Һәм мин инде нәрсә эшләргә белмәгәнлектән бер кыз белән танышып, гомумән икенче штатка киттем, Вирджиния Бич штатына. Шуңа күрә менә шул вакытта теге юлда булып, ничектер вакытта булмады. Аннары инде бер көннән соң теге анда урнашканнан соң, торырга җир тапканнан соң инде теге сим-карталар алып, шулай итеп шалтыраттым. Ниһаять. Гөлдәния апа, Лилияның тавышын ишеткәч инде сез гомумән тынычланып киткәнсездер инде. Яисә нигә трубканы алмады, ник шалтыратмадың, ник элемтәгә чыкмадың дип әрли башладыңыз микән? Әрләгәнмендер дә инде. Мин бит шалтыраттым ди. Мәйтәм бит тавышың ишетелмәде. Нәрсә уйлап ятмак кирәк монда. Кыз туды дигәч, үзем ятам, шатлыгымнан җыладым. 2 малайдан соң кыз туар дип уйлаган идек. Икенчесе дә малай булды. Кайсанның Сәләтин дә әтисеннән күчкән дип уйлыйм мин. Шулай ук үземнең әним дә матур җырлый иде, Бәселәйсәннең. Хәзер инде мин сезгә кичкенә генә сораулар әзерләгән идем. Ул сорауларга сезгә тиз генә артык озак уйламыйча җавап бирергә кирәк булачак. Бу сораулар инде Лилиягә кагылышлы. Лилияның кичкенә вакытыннан алып, сез аларга җавап бирәсез дип уйлыйм. 3 секунд эчендә җавап бирергә кирәк булыр. Әйдәгез, башлап карыйк әле. Лилия туганда ничә килограмм иде икән? Ул 4 кило 100 грамм.
Беренче тапкыр Лилияны күргәч менә нәрсә уйлап куйдыгыз икән? Хәтерегездәдер. Беренче тапкыр күргәч дип, менә кыз туды дигәч, үзем ятам, шатлыгымнан җыладым. Лилияның беренче сүзе нинди иде? Хәзер хәтерләмим инде. София? София түгел. Точно, 6 айлыгы әле ул вакытта. Шушлай тишен кашый да кашый инде. Кызым, кышытамыни дигәч, кышта. Беренче сүзе кышыта. Беренче икелесен алып кайткан чагы исегездәме? Кайчан алып кайт икән? Икеле алдыңмы син? Алар үскәчрәк булгандыр инде, бәләкәй чакта. Яшереп тә калдыргандыр. Дневникында Классларда икелеләр olmadı инде ул вакытта. Ничә алтын барсыны бар икән Лилиядә? Алтын барсы берәү. Лилияның иң беренче җыры нинди иде икән? Минем мамадышым дигән җыр бар иде. И анасын "Эх, дускаем киләле" дигән җырларны шунда җырлаган и шунда яздырып талган иде. Әле кассетада запислары бар. Концертка килсәң инде иң беренче җыры 6 яшьтә Шумабас дигән җырны башкарган иде. Һәм инде соңгы сорау, Лилия сезгә соңгы тапкыр яратам дип кайчан әйтте икән? Менә бүген әйтте. Сиңа да берничә сорау бар, алар күп түгел. Лилия, әйдә тизгенә. Әниең ничә яшьтән җырлый башлаган? Кичкенәдән бирле мәктәптән соң. Җавап. Мәктәптә булсын ди. Мәктәптә ничәнче класс якынча? Беренче. Ярар, беренче класс. Иң популяр җыры синеңчә? София, карале, алда гомер бар әле. Әтиң белән кайчан кавышканнар, гаилә кырып җибәргәннәр исеңдәме? 21 март, елын хәзер әйтә алмыйм. Әниеңнең иң яраткан җыры, үзенә ошаган җыры нинди икән? Минем уйлавымча, ул менә без аны икәүдә җырлыйбыз инде, яшьселәр җирдә бар әле дип атала, Гүзәлия иҗат итте аны, композитор Флёра Шарипова сүзләренә ул шундый оптимистик рухта. Минем уйлавымча, күңеленә бик хуш килә дип уйлыйм. Шулай дип сизәм. Гөлдән апаның кумирлары кемнәр иде икән? Менә бу менә иң олы яшьтәге теге элеккеге җырчыларны әйтмим, менә хәзерге заманадан ул гомумән Америка җырчысы Адам Ламбер дигән ул. Бер заман әни бик яшь карый American Idol дигән конкурсны ул шунда җиңеп чыкты. Нык әйбәт җырлый, шәп җырлый. Шуңа күрә әни шуны ишеткән сайын, карале, шәп җырлый бит дип әйтеп куя. Шуңа күрә кумиры дип шутлыйм мин аны. Һәм Гөлдән апаның иң яраткан телеканалы нинди икән? Менә TMTV карый инде ул, әлбәттә, татарча каналлардан калганын сораганда юк. Менә TMTV караган беләм, чөнки миндә топ журналы баргач, әлбәттә, мине дә күзәтеп бара. Калганнарын әйтә алмыйм, бәлки яңалыклар карыйдыр кайсыдыр каналдан. Менә бу сораудан соң минем әлбәттә сорыйсым килә. Гөлдән апа, сез Лилиягә тәнкыйть яудырасызмы икән? Менә булай итәргә кирәкме иде бит сиңа кызым? Менә башка төрлерәк итсәң яхшырак була иде. Яисә кызым барысы да яхшы, барысы да нормально дип әйтәсез генәме? Әйткәлим. Тәнкыйтьләмеши булмый, әзрәк кирәк. Әнинең тәҗрибәсе күп, һәм ул миңа күп киңәшләр бирә ала. Әлбәттә, мин кайвакыт кулак салам аның әйткән әйберләренә. Шуңа күрә бер дә үпкәләмим. Бу нормаль әйбер безнең тормышта. Үзеңнең фикерләреңне, үзеңнең хисләреңне әниеңә җиткерсәң була безнең телекраннар каршында. Әни, әлбәттә, мин сине бик яратам, хөрмәт итәм. Бик баналь ишетелсә дә бу сүзләр, мин күп әйберне теге тышка чыгарырга яратмыйм, ул минем эштә, мин аны яки әнигә шул теге язып җибәрә алам. Инде уйлыйм, әни минем ул фикерләрне үзе туя, белә. Шуңа күрә һәр кеше дә үз әниен хөрмәт итәргә тиеш, булышырга. Безнең чөнки алар газизләрбез. Шуңа күрә әниләрегезне яратыгыз, дуслар. Гел шатландырып, елмайдырып торырга тырышыгыз. Дуслар, инде менә шушы позитив мизгелдә Хәйруллиналар гаиләсе белән без саубуллашырбыз. Әйтер сүзләрегез калдымы алай булай? Әниләр көнендә инде барлык әниләрне чын күңелдән котлыйбыз. Бәхетле булып яшәсеннәр, кадерле булып яшәсеннәр. Һәм концертларга йөрсеннәр. Шулай, бер-берегезне аңлап, бер-берегез белән матур мөнәсәбәттә яшәргәсен. Хәйруллиналар белән саубуллашабыз. Җаның нуры белән тулса, йөрәктә сөю булса, бу тормыш җмак булып күренә. Ерак бит ара димә, ишек үтәрмен димә, ният иткәндә барып җитәсең. Тормышның таулары бик бик ул, үрләр менәселәр бар әле. Яны
Хөрмәтле тамашачылар, безнең янәшәбездә татар эстрадасының популяр артисты, тәмле көрәш тапшыруның алып баручысы. Сул яктан минем татар җыры фестивале лауреаты, ТМТВ премиясе иясе. Беренчесе ул да булса Булат Бәйрәмов, икенчесе инде аның тормыш иптәше Ләйсән Гимаева. Һәм дә инде аларның яраткан әниләре ул да булса Әлфия апа. Сул яктан безнең Ләйлә апа. Менә шулай инде әниләр көненә багышланган репортажны әкрен генә дәвам итәбез. Беренче инде безнең әниләргә сүзне бирәсем килә. Әңгәмәне башлап җибәрер алдыннан, гомумән алар балаларын ничек беләләр икән, шуның турында белешәсем килә. Кемнән башлый икән Булат? Синнән сорап алыйм әле. Әнидән башлап. Менә шулай итеп әнигә ярдәм иттең инде алайса. Әйдәгез Әлфия апа, сезнең сезгә зуррак. Әлфия апа, әйдәгез алайса сезне тикшереп карыйк әле, ничегрәк беләсез икән Булатны. Сезгә 10 сорау бирәм, ул 10 сорауга җавап бирергә кирәк булачак. Зак уйлап тормагыз, монда беркем дә сезгә үпкәләмәячәк. Әйдәгез башлап карыйк, сезнең җавапларны ишетербез. Әйдәгез Әлфия апа, Булат туганда ничә килограмм иде? 2 кило 200. Җавап кабул ителде. Булатның беренче сүзе нинди иде икән? Әни сүзе? Булатның теше кайчан чыкты? Теше 1 яшь тулганда. Булатның яраткан ризыгы нинди иде икән? Хәзерге көндә дә әйтсәгез ярый. Хәзерге көндә дә эш пишмәк бәлеш. Ярый. Менә Булат мәктәптә беренче икелесен кайчан һәм инде нинди фәннән алып кайтты икән? Мин аны бик хәтерләмим инде, икеләләр. Бар идеме соң икелеләр? Булгандыр. Ярый, алга таба дәвам итик. Булатның җырларын бар икән беләбез, нинди җырын яратасыз? Булатныңмы? Булатның кара күзләрен яратам. Истә калдырды. Булатның Ләйсән белән бергә иҗат иткән, бергә җырлаган, үзе генә җырлаган җырлары барлыгы ничә? Санаган юк. 4 ләп бардыр. Әлфия апа, Булатның кумиры кем икән? Булат үскән чагында алар абыйлар белән бергә Высоцкийны тыңлап үстеләр. Аннан соң Виктор Цойны тыңлап үстеләр. Бирәк тә Виктор Цойның җырларын яраталар иде. Ярый, монысы аңлашылды. Булат нәрсәдән булса куркам икән безгә? Сер итеп әйтегез әле. Булат, син нәрсәдән куркасың? Мин белмим Булатның нәрсәдән курыкканын. Ярый. Һәм соңгы сорау яраткан төсе инде монысы гади дип белим. Иң авыры булды. Яраткан төсе ачык зәңгәр төстер дип уйлыйм. Шулай итеп Әлфия апаны әзрәк кенә тикшереп алдык. Ләйлә апага җиңелрәк туры киләчәк, чөнки инде хәзерәк генә сорауларны белә. Шундый сорауларны тиз-тиз генә, шул сораулар һәм инде аларга шулай җавап бирергә кирәк булачак. Әзерләнеп утырмагансыздыр дип ышанып калам. Ләйсән турында ничек нәрсә беләсез икән? Шуны безгә хәзер инде әйтеп узырсыз. Туганда ничә килограмм иде? Ләйсән туганда 3 кило 100 иде. Беренче сүзе, Ләйсәннең беренче сүзе. Әннә. Беренче сүзе әннә. Әннә. Туры килгәннәр. Беренче теше кайчан чыкты? Ничә яшьтә һәм бәлки кайсыдыр? Аскы теше чыкты 8-9 айда. Яраткан ризыгы белән туры киләләр микән? Менә хәзер беләбез. Нинди яраткан ризыгы бар? Ләйсән барлык ризыкны да бик яратып ашый ул. Иң яратканнары бәлеш, гвәдия. Ләйсәнгә карап алай әйтмәсен, конечно. Нәрсә әйткәндә, икелесен ничә яшьтә, нинди класста, нинди фәннән алып кайтты икән? Математика түгелдер дип уйлыйм инде. Юк, икеле алмады бит ул. Гомумән. Вообще алмады ул. Хәзер сорарбыз үзеннән. Ләйсәннең яраткан җырчысы бар микән? Бар, аның җырчысы. Мәктәптә укыганда ул Зәйнәпне бик яратты. Аның җырларын өйрәнде. Сафия Ратаровны яратты. Һәм Ләйсән нәрсәдән курка икән? Булатны белмәдек. Ләйсән бөҗәкләрдән. Бөҗәкләрдән? Ярый. Тышканнардан курка. Барлык сорауларга да әниләребез яхшы җавап бирде. Әлфия ападан беренче башлагач, хәзер инде Ләйлә апага сүзне бирәсем килә. Ләйлә апа, инде бүген әниләр көне булгач, алайда безгә Ләйсән турында да сөйләп китегез әле. Ләйсәнне без инде артист буларак беләбез, аның җырлары аша беләбез, ләкин нинди бала икән ул сезнең өчен? Нинди кеше икән? Ләйсән әйткәнемчә инде минем иң беренче улы кызым ул.
бик укыганда кичкенә вакыттан ук эшчән булды. Авыл баласы инде, үзегез беләсез, бөтен эшне дә эшли белә. Менә 80нче ел балалары ничек үскән, Ләйсәнгә бернинди дә укытучы баласы, колхоз председателе кызы дигән бернинди дә поблажка булмады. Бөтен кеше белән бергә эшләде, даже башка укучыларга караганда да тырышып эшләде. Чөнки әнине, әтине подвозить итәргә ярамый бит инде. Әниләрне үрнәк апа, ярдәмчел, туганнарны бик туган итә торган бала булды инде. Ләйсән турында менә шундый яңалыклар белдем. Хәзер инде информация бар. Әлфия апага да күчәсем килә. Инде сез рөхсәт итәрсез. Сезнең дә укытучы икәнегезне беләм. Нинди фәннән икәнсез? Мин гомер буе 33 ел укыттым рус телен. Орта мәктәптә. Барлык классларда да 5нчедән башлап 11нче класска кадәр укыттым. Әлфия апа, Тормышларга. Әлфия апа, Ләлә апа инде Ләйсән белән таныштырды. Булатны без ничектер теге аның янына студияга ашарга кергәнгәме, белмим, аны күбрәк аның турында информация да күбрәк. Менә сез, менә әни буларак аның белән таныштырып китегез әле. Нинди икән? Булат менә ул кичкенә бала булганга күрә инде, без аны инде кыз бала булыр дип көткән идек. Ике малайдан соң кыз туар дип уйлаган идек. Өченчесе дә малай булды. Әтиләре бик нык шатланды аның өчен. Но мин әзрәк кенә каушабрак калдым инде, кыз булыр дип уйлап. Ләкин минем менә шундый миңа якын, минем барлык миңа иң якыны менә Булат булды дип әйтмәкче булам инде. Үскән чагында минем кул арасында керә торган егет булды һәр вакытта да. Кичкенәдән миңа ярдәм итеп үсте. Ул савыт-саба җыуында, идәннәр җыуында, кышкыртлар каравында бердә ничектер шит итмидер. Әнигә ярдәм итәм дип һәр вакытта да менә инде сыр савырга да туры килде хәтта. Мин Булат 9нчы класста укганда мин авырып киттем, Казанда больницада яттым. Туры килде. Булат 7нче класста укган вакытта Әгерҗе музыка мәктәбенә укырга керде. Уйлап карагыз, 7нче класста. Бит музыка мәктәбенә хәзерге вакытта 7 яшьтән керәләр, 1нче класста укганда керәләр. Бу инде баянга өйрәнәсем килә дип Әгерҗегә йөри башлады. Анда Әгерҗе белән ике ара безнең 5 километр. Дәресләрдән соң үзе бара. Анда безнең сообщение юк, автобуслар йөрми. Яки җәү бара, яки ниндидер машина турып шулар кайта, кайчагында кыш көне бит инде ул караңгы бит тизчә. 5-6 уже кап-караңгы була. Ул вакытта да машиналар көтеп кыш көнендә шулай кайта торган бер дә зарланмады, үзе теләп укыды. Әлфия апа, әйтегез әле, менә Булат бик тырыш, хуҗалыкта бөтен әйберне эшли торган егет. Музыкага, иҗатка тартылышы каян килгән, каян барлыкка килгән? Сез аны гомумән артист булыр дип уйладыгызмы икән? Юк, артист булыр дип уйламадым мин. Но музыканы ярату безнең һәрберебездә дә бар инде. Әби бабалары да шулай ук матур җырлыйлар иде. Аннан соң абыйлары да бит инде гитарада да уйнап, алар да җырлыйлар иде. Ул үзе дә абыйларыннан өйрәнде гитарага уйнарга. Хәзер Ләйсәннең дә музыкага каян ничек тартылышы барлыкка килгән икәнен Ләлә апа сөйләп җибәрер. Сезнең нәселдә дә шулай җырга, моңга гашыйк әһелләр булган икән. Безнең әтиебез баянда уйнап бик матур җырлый. Студент чагыннан ук, мәктәп чорыннан ук ул матур җырлаган. Студент чагында инде фестивальләрдә катнашкан. Баянда үзе уйный. Ләйсәннең сәләтен дә әтисеннән күчкән дип уйлыйм. Шулай ук үземнең әни дә матур җырлый иде әбисе Ләйсәннең. Менә шул. Ләлә апа, менә әйтәләр бит әле.
артистлыкка барма инде, нәрсәгә инде ул сиңа менә бер нормаль эшкә урнашта, эшлә, укы дип әйтәләр. Сез алай әйткәнегез булдымы кайчан булса да Ләйсәнгә? Минем аны урта мәктәпкә җибәрәсем бик килде. Кызым, мин әйтәм, укып бетер, аннан соң инженерлыкка, институтка нинди дә булса шундый ни буенча керәсең дим инде. Хәзер уйлап йөрде. Аннан соң соңгы август айының ахырында Ләйсән безгә әйтә: "Әни, мин Лениногорский музыка училищесына укырга керәм." Бердә каршы килмәдегез. Каршы килмәдек инде. Ул инде тоже Булат Сыман 6-7 класста гына музыка мәктәбенә китте. Үзе попутныйларга утырып, бездә тоже юк иде автобуслар йөреш ул вакытта. Нинди машина туры килә, утырып китте. Салкыннарда эшеп кайта. Ну, ташламады. 9-ны бетергәнче ул шулай итеп музыка мәктәбенә йөрде. Аннан соң инде менә Лениногорскига укырга китте. Анда укыды. Аннан соң инде кызым, может, мин әйтәм, может, садикка кайтып эшләрсең инде, музыка работнигы булгачтын инде. Юк, әни, мин тагы да укысым килә. Тагы аңа каршы килмәде. Сұрасалар, мин аның сабырлыгын алыр идем. Бераз сабырлык җитеп бетми инде миңа. Хәзерге вакытта безнең Аллага шөкер барысы да әйбәт, рәхмәт әниемә, безне үстерде, безне кеше итте. Ниндидер әйберләрне әни белми, чөнки мин әйтмим. Аны әни генә түгел, аны беркемгә дә әйтмим, чөнки ул Берчетасы килмидер инде. Менә сөйләп китәләр алайса. Ләлә Павыл нинди әни? Әни сабыр, шундый түземле, чын татар хатын кызы инде. Уңган инде ул. Кайсы сыйфатларын син аннан алырга тырыштың һәм алырга тырышасың хәзерге көнгә хәтле? Мин аны гел әйтәм, сұрасалар, мин аның сабырлыгын алыр идем. Беразым булса да алыр идем, чөнки менә барыбер яшь бара бит, барыбер балалар да үсә. Бераз сабырлык җитеп бетми инде миңа. Менә Әлфия апа нинди әни икән ул? Әлбәттә, менә шул барлык сүзләрне әйтеп булыр иде. Монда кодагыйлар алар бер-берсенә охшап килгәннәр, аларның уртак яклары бик күп. Алар икесе дә шул укытучылар, авыл җирендә үскәннәр дә, авыл җирендә яшәгәннәр күп. Анда ул вакытта нужа да күп инде. Ул вакытта анда саны китсәң, аны мен әйтмим, безнең әниләрне күрәне, башка әниләрдә, ләкин уйлыйсың инде, менә минем әни шулай күрәне, безнең әнигә дә туры килде инде, менә әтине иртә югалту, ачысы дип әйтик, тол хатын булып калу, ул шулай бик җиңел булмагандыр, безне күтәрергә дә. Мин хәзер вакытлар узгач, әни белән сөйләшеп утырасыз, әйтәм, әни ничек түздең, ничек сабырдың, каян алдың ул вакытта акча, каян алдың, ничек җиткердең ул. Шулай, әлбәттә, барлык сыйфатлары да әлбәттә хас, шуны беренче аның сабырлык, сабыр, ипле, ул кешеләрне ярата, ул кичерә белә, гафу итә белә торган кеше. Беренче тапкыр Ләйсәнне күргәч, нинди уй хисләр кичердегез, нәрсә уйладыгыз? Нинди уйлар булды икән сездә? Нинди фикерләр? Мин нәрсә дип уйлыйм инде, улым яраткан. Аның күңеленә хуш килгән беренчедән. Аннан соң бит инде алар бик узак очрашып йөрделәр. 4 ел узак түгел. Әйе, узак. Шакты инде. Мин аларга барып керсәм, Ләйсән ачык чырай белән каршы ала һәр вакытта да. Һәр вакыт чиста, пөхтә. Мин шуның өчен улым өчен менә бик тыныч. Артист кызыгыз янына шулай ук артист яңа улыгыз барлыкка килде бит инде. Ничегрәк артист кешене кабул иттегез, ничегрәк булды икән? Булатны күрү белән барыбыз да, бөтен туганнар якын иттек. Менә минем фикерем, артистлар бергә яшәсәләр, алар арасында тузан да булмыйдыр дип уйлыйм. Минем фикерем шушылай. Әйдәгез, әниләрегезнең күзләренә карап, үзегезнең яратуыгызны, мәхәббәтегезне аңлатыгыз әле. Бүген әниләр көне. Әнием, кадерлем, җаным, бәгырем, сине шундый нык яратам. Рәхмәт балакай. Ярый әле син минем әни булгансың. Ярый. Шулай менә шундый матур мизгелләр Ләйсән әйдә инде синдә. Әнием, бәгырем, алтыным, күз нурым, мин сине бик нык яратам, бәйрәм белән сине котлыйм. Дуслар, һәр вакытта да шулай мәхәббәтегезне аңлатып торыгыз, бер-берегезне яратыгыз, әниләрегезне хөрмәт итегез дигән теләктә Бәйрәмовлар гаиләсе белән дип әйтәм инде. Сау булашабыз. Әлфия апа, Ләлә апа, барыгызга да бик зур рәхмәт. Җәйге
ялынырда тузганак бураны күңелнең даулын кузгата торганы мәхәббәт чәчәк жаныма күчәчәк ялыкынла сөюдән ни булып килешәк яндырганда кидергән симәс җирдән сидергән синең карашың әйтер сүзем йөрәктә син бит миңа кирәкле күзем карасы яндырганда кидергәндә симәс җирдән сидергән синең карашың әйтер сүзем йөрәктә син бит миңа кирәкле күзем карасы. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезнең каршыгызда минем янәшәмдә популяр башкаручы ТМТV премиясе лауреаты Айгөл Рахимова. Айгөл, сәлам. Сәлам. Һәм инде Айгөлнең яраткан әнисе Илсия апа. Илсия апа, исәнмесез? Исәнмесез. Бүген бит инде әниләр көне һәм инде әйдәгез Айгөл турында сездән кыска гына информация алыйк. Блиц опрос үткәрәсем килә. Сезгә мин сораулар бирәчәкмен, сез аларга озак уйламыйча нәрсә беләсез, шуны тиз-тиз генә җавап бирергә кирәк булачак. Айгөл туганда ничә килограмм иде? 3 килода 200 грамм. Айгөлнең беренче сүзе нинди иде? Әни. Беренче теше кайчан чыкты? 9 айда. Айгөлнең яраткан ризыгы нинди иде икән? Макарон. Макарон. Беренче икелесен кайчан һәм нинди фәннән алып кайтты икән ул? Ну, уже 4 классларда, наверное, физика. Яхшы, шәп. Айгөлнең нинди җырын сез шәхсән яратасыз? Ахыргы җырын. Ахыргы җырын. Карлар. Менә Инде ул радиода, телевизорда ишетелә. Айгөлнең ничә җыры бар? Ну, 30-дан якындыр инде. Айгөл нәрсәдән курка икән ул? Караңгыдан. Айгөлнең яраткан төсе? Кызыл. Дуслар, хәзер инде Айгөлнең әнисе Илсия апа белән якынрак танышырбыз. Гомумән Айгөл турында да яңа информация алырбыз. Илсия апа, сөйләп җибәрегез әле. Сез кайсы яклардан, нәрсәләр белән шөгыльләнәсез, кайларда эшлисез, нәрсәләр яратасыз? Гомумән үзегез турында кыска гына информация бирегез әле. Исемем минем Илсия. Без Нижнекамск шәһәрендә яшибез. Монда кунакка гына киләбез. Хәзер икенче кызым да монда укый. Айгөл аны карый. Аллага шөкер, үз өстенә шундый ответственность алды. Мин медицинада эшлим. Медицина өлкәсендә эшләгән әти-әниләрнең балалары һәрвакытта медицина өлкәсендә була дип әйтергә була инде, күп очракта. Ләкин Айгөл безнең сәхнәдә артист, бу ничегрәк булды икән? Ну, безнең гаиләләр тоже җырлаучылар булдылар. Әнием дә әйбәт җырлады, үзем дә җырлыйм. Шуңа күрә музыкаль семьядан. Илсия апа, менә сөйләп җибәрегез әле. Айгөл нинди кыз бала ул? Нинди кеше ул? Нинди бала? Аллага шөкер, бик тәртипле. Ничек әйтим инде? Бөтен яктан уңган, Аллага шөкер. Сценада ул бер образда йөрсә, иде ул бөтенләй кыз булып кайта, кызым булып кайта. Без аны артист дип күрмибез, үз кызыбыз дип йөртәбез. Илсия апа, инде мин үзем белгәнемчә, үзегез генә ике балагызны да аякка бастырдыгыз. Барысында үзегез тырышып, үзегезнең кешегез белән генә булдыргансыз. Күп кенә тамашачылар да инде бу сорауны бәлки бирергә теләр иде. Айгөлнең әтисе кайда икән дип сорыйсым килгән иде менә. Ну, аның турында безнең сөйләшәбез килми. Ул да мин дә үзебезнең юллар аерылгач, үз юлы һәр кеше үз юлы белән китте. Авырлыклар булса да, без анарга гаепле түгел. Аның үз тормышы, безнең үз тормышыбыз. Ул исән, яши, Аллага шөкер. Безнең тормышка ул кагылмый. Хәзерге вакытта безнең Аллага шөкер барысы да әйбәт. Рәхмәт әниемә безне үстерде, безне кеше итте. Шуңа күрә шул безнең бөтен нәрсә әйбәт. Бүгенге көнгә мин икенче тапкыр тормышка чыктым. Бик әйбәт. Балаларны ярата, безне ярата, бик матур гаилә.
Менә сезнең белән аралашканда сезгә карап торам да, һәм инде үзеннән үзе шундый сорау тора. Менә ике баланы аякка бастыру, кемдер әйтер инде, нәрсәсе бардыр инде дип, әйме, ләкин дә ике баланы аякка бастырырга кешеләр каян табылган икән ул менә Илсөяр апа? Кечне балалар, балаларның елмайлары, әнием дип килеп яратулары, аннары дуслар калдырмады, туганнар калдырмады, гел янәшә булдылар, гел ярдәм иттеләр. Тәрәс төбендәге гөлләрем, сирдәшем, сирдәшләрем, әгәр мине ташлап син китсәң, ялгызым мин нишләрем? Ал ярам гөл ярам, ялгыз калу яман, ал яраннар кебек мин сагыш утында янам. Ал ярам гөл ярам, ялгыз калу яман, ал яраннар кебек мин сагыш утында янам. Менә инде әкрен генә телеэкраннарда барлыкка килә башлагач, әкрен генә радио дулкыннарда ишетә башлагач, Айгөлнең җырлавын, Айгөлнең җырларын ниндирәк уй-хисләр барлыкка килде икән шәхсән сездә? Ну, кызым өчен горурлык, потому что ул аның үзенең хезмәте, үз тырышы белән килә, Аллага шөкер. Горурлык кына. Илсөяр апа, белгәнемчә, яшь-үсмер чакта ук Айгөл Казанга юл тотты. Бу теләк аннан үзеннән барлыкка килдеме? Яисә кызым алга таба эшләргә кирәк, әйдә Казанга, әйдә тырышырга дип үзегез җибәрдегезме? Яисә үзенең теләге идеме? Юк, үзенең теләге целенаправленно барды, именно Салават Закевичның группасына диде, целенаправленно үзенең теләге белән. Без каршы килмәдек. Икенче кызыбыз белән общий гаиләнең очрашуында шунда бергә общий ниттек инде сөйләштек. Шуңа күрә шундый решениегә килдек. Нигәдер ул үз эшен ярата. Мин күрдем, что ул аны ярата. Үзенең эшен яраткач, кешегә җиңелрәк яшәргә дә, эшләргә дә. Илсөяр апа, әкрен генә шундый кызык темага кирип китәсем килә. Ул да булса инде беренче мәхәббәт яшь-үсмер чакта була бит инде. Гомумән, Айгөлнең беренче мәхәббәте хакында сез беләсезме? Сезгә киңәшләр белән килгәне бармы? Сораулар биргәне бар иде микән? Дәгәнгесе кемгә хәтле ул сер булып кала. Сез белмисез үзегездәме? Юк, белмим, сөйләмим. Юк ди, вакыт җитмәгәч. Ниндидер әйберләрне әни белми, чөнки мин әйтмим. Аны әни генә түгел, аны беркемгә дә әйтмим, чөнки ул Борчытасы килмидер инде. борчылырга әйбер юк анда. Нормально все. Әнине бер кайчан да теге подводить иткәнем юк кебек. Әйбәт әни. Гел теге әнигә, әнинең битенә, йөзенә кызылык китергәнем юк. Менә син әйтеп үзәлем. Синең әниң нинди икән ул? Моны бары тик син генә беләсең инде. Минем әни иң яхшы әни бу дөньяда миңа, чөнки ул бик тыйнак. Ул бик тырышчан. Ул бик матур. Сезне күргәндә. Әйе. Минем әни һәр кеше өчен әни инде ул. Әни иң яхшы кеше бу дөньяда аның өчен. Шуңа күрә менә Яшәү дәврендә әти җинкәсе җитмәгәне сизелдеме? Андый моментлар гомумән булдымы икән? Юк, сизелмәде, чөнки безнең әни әти урынында иде ул. Безгә шушы әйбер турында гадәттә уларга да мөмкинлек бирмәгән иде. Безнең вакытта булмады аның турында уйларга, чыннан әйткәндә. Ниндидер эштә ниндидер кайгыру бәлки булгандыр ул. Һәм инде бүгенге көндә ниндидер үкенү турында без бер дә сөйләшкәнебез юк. Шул турында инде үкенү турында. Мин бәлки түгел инде, мин бик рәхмәтлемен Ходаема менә шушындый әни булган өчен. Айгөл, хәзер менә монда әниеңә нәшәңдә, мин уртада булсам да инде барыбер хәзер әниеңнең күзенә карап, үзеңнең мәхәббәтеңне аңлатсаң да була. Әйдәле. Нәрсә әйтим инде, мин әни сиңа бик рәхмәтлемен. Ходай сине минем әнием буларак куйган өчен. Мин сине бик яратам, һәр синең эшең өчен миңа карата, сеңлем Алсуга карата эшләгән әйберләрең өчен без бик сиңа рәхмәтлебез. Бер кашанда без сине калдырмыйбыз, чөнки син бердән бер безнең иң якын кешебез. Рәхмәт кызым.
Дуслар, инде менә хәзерге мизгелдә, менә шундый матур мизгелдә без Айгөл Рәхимова һәм инде аның әнисе Илсәр апа белән саубуллашабыз. Бик зур рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Кулны да бирәсем килә сезгә. Киләсе очрашуларда булсын. Чын күңелдән сезне әниләр көне белән котлыйбыз һәм инде бары тик чын күңелдән бәхет телибез. Рәхмәт Айгөл, сиңа отдельно. Сезгә рәхмәт чакырганыгыз өчен, шушындый матур аралашу өчен. Саубуллашабыз. Яңалыкларым тәмам. Тагын бер кат кадерле әниләребезне бәйрәм белән котлыйм. Балаларыгызның бәхетен күреп, исән сау яшәргә язсын дигән теләктә сезнең белән саубулашам. Киләсе очрашуларга кадәр дуслар. Пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу.